Бүгінгі кешебіз, хөрмәтле тамашачылар, әлеге нәселнең бүйек әһеле, мәгърифәтче, галим, әдип Габдунасыр улы Габделкаюм Насыриның 190 еллыгына багышлана. Каюм Насыри чынлап та энциклопедист галим. Аның күп тармаклы мирасын мол уңыш, татлы җимеш бирүче бакча белән чагыштырырга булыр иде. Каюм Насыри нәрсәсе белән ота, һәм нәрсәсе белән ул безгә шул кадәр мирас калдырырга өлгерә. Чөнки Каюм Насыри мәдрәсәдә укыганда үзлегеннән укый рус телен. Русларны көнләштерерлек иттереп, ул рус телен, грамматикасын шул кадәр яхшы үзләштерә. Һәм шул ук вакытта татар телендә өстәмә рәвештә укый, үзлегеннән укый. Мәдрәсә программасыннан тыш. Һәм менә шушы әйберләр аңа рус галимнәре белән якынайырга мөмкинлек тудыра. Һәм ул үзенең эшләгән эшен тәрҗемә аркылы халыкка, кешегә, милләткә җиткерә ала, галимнәргә җиткерә ала. Һәм Катанов әйткән, Николай Катанов, Каюм Насыри дигән сүзен сүзгә түгел, монда ул чыгар. Ул әйткән, Каюм Насыриның хезмәте миңа, безгә, татар халкының никадәр акыллы булуын исбат итте дигән. Бүгенге көндә аның басма әсәрләре билгеле, 46 исемдәге басма китабы бар, әсәре бар. Алар барлыгы 375 басма табакны тәшкил итә. Әле шулар янына әле басылмаганнары нихәтле архивларда саклана. Менә аның мирасының төп ике кыйбласын мәсәлән билгеләргә булырга. Беренчесе мирасындагы төп вазифасы, үзенә куйган, үз алдына куйган төп вазифасы ул халыкка хезмәт итү. Халыкның, безнең мирасның, менә халкыбызның мирасының һәрбер җәүһәрен барлап чыгу. Ул этнография ягыннан, халык авыз иҗаты ягыннан, гореф-гадәтләрне өйрәнү ягыннан Каюм Насыри хәтле матур итеп язган шушы гореф-гадәтләрне мин әле башка китапны очратканым юк. Һәм алга таба менә шул мирасны барлап ул ни эшли? Ул чынлап шул дәрәҗәдә батыр, шул дәрәҗәдә кыю кеше була, без аны революционер дип әйтә алабыз хәтта. Менә шул заманның революциясын эшли ул. Ул ике дөньяны берләштерү юлына баса, күпер сала рус мәдәнияте белән, рус Европа мәдәнияте белән татар мәдәнияте арасында. Без беләбез, 24 ел дәвамында бернинди газета, журнал булмаган вакытта, ул үзе беренче булып газета Таң йолдызы исемле газетаның проектын тәкъдим итә. Ул 62нче елда һәм 71нче елда 1800 шул рәвешле була ул газетаны кире кагалар, ләкин ул шимкелеккә бирелми. Ул сталь календарьлары чыгарга алына. Нинди ысул буенча Европада үз вакытында шундый календарьлар чыгара торган булалар, сталь календарьлар була. Һәм шул сталь календарьлары рәвешен алып, формасын алып, ул татар дөньясында 24 ел дәвамында бер туктамыйча халыкны мәгърифәтле итеп, аң белемле итеп шушы календарьларны чыгара торган була. Менә нинди кеше. Иң төп менә хәзер шушы әйткән сүзләребезне барлап шуны әйтергә тиешбез. Булар барысы да халыкны мәгърифәтле, белемле итү юнәлешендә кылган гамәлләр, халыкны алга, югарыга алып бару юнәлешендә кылган гамәлләр, ягъни тәрбия итү юнәлешендә. Каюм Насыри шулай дип әйтә. Әгәр дә син мөгаллим һәм тәрбияче булсаң, син шул рәвешле тәрбия кыл ди. Синең тәрбияңне алган кеше гомеренең ахыргы көннәренә хәтле шул тәрбия юнәлеше, тәрбия кыйбласы буенча яшәрлек булсын дип әйтә.